Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Дүртенче территориаль иҗтимагый үзидарә халкын нәрсә борчый? Администрация үз карарларын тәкъдим итә. Помещение без окон. Первый этаж. Первый этаж без окон, да, ванна, туалет, это уже считается укрытие. Җинаять сәфәр. Бөгелмәле юлдашларны эзләү сайтындагы ялган гаризасы өчен тоткарланган. Түбән Камадан Бөгелмәгә Блаблакар аша бронь ясадым. Шул үтсен дип мошенник миңа 30 сум акча күчерергә кушты. Риза Казый мирасы. Калабызда галим хөрмәтенә 10-нчы тапкыр укулар уза. Әле китап һәркемнең өстәл китабы булырга тиештер дигән. Ул чыннан да шулай. Аннан соң инде яңадан кабаттан 1000 тираж белән чыкты. Әлмәт районында гражданнар җыеннары дәвам итә. Халык шәһәр җитәкчелеге белән берлектә актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышы һәм шишелешен эзли. Чираттагы очрашу 16-нчы мәктәптә узды. 4-нче территориаль иҗтимагый үзидарә узган елга йомгак ясады һәм агымдагы елга планнары белән уртаклашты. В 2024 году у нас по программе «Наш двор» было очень много сделано в этом году. 4-нче территориаль иҗтимагый үзидарә территориясендә 24 торак йорт, 16-нчы мәктәп, 33-нчы балалар бакчасы, Утукая исеме астында яшүсмерләр клубы һәм 50 төрле предприятие бар. Эш берничә юнәлеш буенча алып барыла. Экология шуларның берсе. Узган ел 142 кеше ярдәмендә 4 өмә үткәрелә. Чүпчәр һәм чабылган үләнне чыгару өчен 13 берәмлек техника кулланыла. Беркетелгән предприятие ярдәмендә территориядә үлән чабу айга 2 мәртәбә үткәрелә. Ел дәвамында 32 агач утыртыла. Төзекләндерү буенча да актив эш алып барыла. 2024 елда безнең ишегалды программасы буенча Риза Фәхретдин урамында урнашкан 14-нче, 16, 18, 22, 24-нче, Тукай проспектындагы 1, 3, 5, 7 һәм Совет урамындагы 55-нче йорт ишегаллары төзекләндерелә. Так, были установлены... Әлеге ишегалларында кеше архитектура формалары урнаштырыла. Квартал эчендәге юлларга асфальт җәелә һәм тротуарлар киңәйтелә. Автостоянкалар төзекләндерелә һәм һәр подъезд янына эскәмияләр, мусор ташлау савытлары куела. Шулай ук яктырткычлар урнаштырыла. Возле каждого подъезда были установлены скамейки, урны. Также было установлено освещение. Участок полиции уполномоченный Рафаэль Шәмсетдинов катнашчыларны шәһәр һәм микрорайондагы оператив хәлләр белән таныштырды. Төп проблемалар булып законсыз миграция, көнкүреш бәхәсләр һәм мошенниклык тора. Узган елга нәтиҗәләр белән Альянс идарәче компаниясе юристы Мансур Нуртдинов чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, ресурслар белән тәэмин итүче һәм подряд оешмалары алдындагы бурычлар күп фатирлы йортларны ремонтлау эшен катлауландыра. Агымдагы ремонт чыгымы буенча яшәүчеләрнең 2 миллион 87 мең 120 сумнан артык бурычы бар. В рамках освоения были выполнены следующие виды работ. Частичный ремонт трубопроводов, холодного водоснабжения, горячего водоснабжения, центрального отопления в местах общего пользования и в жилых помещениях собственников. Халыкны борчыган сорауларның күбесе торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә кагыла. Мисал өчен Ленин урамындагы 2А йортында яшәүче Наталья Талыгинаны подвалда вентиляция булсын өчен тишекләр ясау, вакытында йорт түбәләрен кардан чистарту, чүпчәр мәйданчыгын төзекләндерү һәм өйгә керү ишекләрен алыштыру мәсьәләләре борчый. По жилищному кодексу Торак кодексы буенча керү ишеге капиталь ремонт вакытында алмаштырыла. Подъезд ишендәге ишекләр агымдагы ремонт вакытында. Хәзер капиталь ремонт барганда һәр вакыт алмаштыралар. Ә безгә подъезд ишендәгесендә керү ишеген дә алмаштырмадылар. Каралмаган диделәр. ни в году не положено. У вас ремонт был... Сезнең ремонт капиталь ремонт буенча башкарылмады. 2008 еллар тирәсендә Ленин урамында урнашкан йортларда ремонт Татнефть компаниясе ярдәмендә башкарылды. Капиталь ремонт булмау сәбәпле ул вакытта ишекләр алмаштырылмады. Как ремонт у вас был? И в то время входные двери не меняли.
Совет урамындагы 165 А йортында яшәүчеләрне түбәнең су үткәрүе, йорт янында юллардан шертелгән карны җыю, балконнарда тышканнар булуы һәм гадәттән тыш хәлләр вакытында яшеренү урыннарының берсе булган подвалны даими рәвештә су басуына зарланды. Идарәче компаниянең баш инженеры Надежда Грипнева билгеләп үткәнчә, алар әлеге проблеманы чишү өстендә эшлиләр. Айнур Исхаков үз чиратында бүгенге көндә теләсә кайсы тәрәзәсез бүлмә яки подвал яшеренү урыны булып санала икәнен искә төшерде. Помещение без окон. Первый этаж. Первый этаж без окон, да, ванна, туалет, это уже считается укрытием. Понимаете? Барлык сораулар да җаваплы хезмәтләр белгечләре тарафыннан алга таба хәл ителсен өчен беркетмәгә кертелде. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Машина йөртүчеләр игътибарына. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышында Маяковский һәм хезмәт урамнары чатында хәрәкәт схемасын үзгәртү турында карар кабул ителде. Хәзер Маяковский урамы төп юлга әйләнде. Шуңа бәйле рәвештә яңа юл билгеләре куелды. Маяковский урамында төп юл билгесе, хезмәт урамында исә юл бирегез билгесе куелды. Әлеге участокны узганда үзгәрешләрне исәпкә алып игътибарлы булыгыз. Бөгелмә полициясе хезмәткәрләре тарафыннан юлдашлар эзләү сайтында ялган гариза булдырган җинаятьченең эшчәнлеге туктатылган. Бу эш нигезендә 21 яшьлек егет тоткарланган. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Башта 21 яшьлек егет банк карталарыннан акча күчерә торган юлдашлар эзләү сайтында ялган гариза төзегән. Ул шул рәвешле ышанучан гражданнардан аларның акчасын ялган рәвештә алу максаты куйган. Аның хәйләсенә Бөгелмәдә яшәүче Түбән Кама Бөгелмә сәфәрен броньларга маташкан хатын-кыз эләгә. Түбән Камадан Бөгелмәгә Блаблакар аша бронь ясадым. Шул үтсен дип мошенник миңа 30 сум акча күчерергә кушты. Аннары яңа ссылка җибәрде, янәсе дә акча түләнмәгән. Мин ул җибәргән ссылка аша узып банк картасы мәгълүматларын керттем. Аннан соң ул WhatsApp'та элемтәгә чыгудан туктады. Бер нәрсәдән дә шикләнмәгән хатын-кызның шул рәвешле булган бар акчасы алдакчы кешелегенә күчкән. Счетында тупланмалары калмаган. Шуннан соң ул полициягә мөрәҗәгать иткән. Полиция хезмәткәрләре җинаятьченең кайда булуын оператив рәвештә ачыклаган. Башкортстанга хезмәт командировкасына чыгып, алар шикләнүчене кулга ала һәм полиция бүлегенә китерә. Сорау алу барышында егет үз гаебен таный һәм китерелгән зыянны каплый. Аңа карата читкә китмәү, шик кую чарасы сайланган. Элегрәк яшь кешенең җинаять җаваплылыгына тартылуы да ачыкланган. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгы халыкка интернет ресурслардан файдаланганда сак булырга һәм үзләренең шәхси мәгълүматларын һәм банк карталары мәгълүматларын билгесез затларга бирмәскә кирәклеген искәртә. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Инженер һөнәре яңадан трендта. Узган ел нәтиҗәләре буенча Россиядә ул беренче тапкыр югары уку йортларына кабул итүнең төп юнәлеше булган. 2022 ел белән чагыштырганда студент-инженерлар саны 70%-ка арткан һәм 228,6 мең кешегә җиткән. Югары белем бирү учреждениеләре җитәкчеләре сүзләрендә караганда, предприятиеләрнең квалификацияле инженерларга ихтыяҗы барлыкка килде. Ул исә технологик бәйсезлек бурычын хәл итү зарурлыгы белән бәйле. Калабызда мондый белгечләрне киләчәк инженерларын әзерләү өчен барлык шартлар тудырылган. Базык компетенцияләрен формалаштыру өстендә эшләү бара. Студентлар индустриаль партнерларның реаль бурычларын хәл итү өстендә эшлиләр. Инженер булырга теләүчеләрне кечкенәдән тәрбияли торган түгәрәкләр бар. Шуларның берсе суды моделизм спорты. Бу шөгыльне үз итүче балалар Әлмәтнең Кванториум пионерлар йорты технопаркы базасында узган ярышларның шаһиты була алды. Бу юлы катнашучылар инвалид һәм физик мөмкинлекләре чикләнгән балалар зона шәхси беренчелеге һәм командалар арасында ярышларда Татарстанның Әлмәт, Бөгелмә һәм Саба районнарыннан командалар катнашты. Нәтиҗәдә беренче урынны Әлмәтнең яшь техниклар станциясе командасы алды. Көмеш медаль Бөгелмә, бронза Саба районына китте. Ознакай районында авыл яшьләренең кышкы спартакиадасына сайлап алу ярышлары башланды. Аның беренчесе шәһәрнең Чатыртау арена спорт сараенда бадминтон буенча узды. Ярышларда һәр авыл җирлегеннән бер егет һәм кыз катнашты. Очрашуны Эльмира Шәрифуллина күреп кайтты.
Авыл яшьләре спартакиадасы районда 14 ел элек старт алган. Монда спортчылар хоккей, чаңгыда узышу, волейбол, кул көрәше һәм башка төрләр буенча көч сынаша. Масса күләм чарада 30-га якын авыл җирлегеннән һәм Актүбә бистәсеннән командалар катнаша. Сайлап алу турына җыелганнар да әлеге күркәм спорт традициясенең лаеклы дәвамчылары. Уеннар башланып китә. Инде киләсе атнада һәр атна саен диярлек безнең ярышлар булачак. Авыл җирлекләре арасында спартакиадада инде бадминтон ярышы төрендә китәсем килә. Безнең инде район күләмендә генә түгел, республика күләмендә дә үзен көчен җыя һаман. Чөнки инде бадминтонга тартылучылар бик күп безнең районыбызда, шәһәребездә. Бәләкәй балалардан башлап һәр көнне диярлек шунда ярышларга, тренировкаларга йөриләр. Бадминтон күп санлы спорт ярышлары арасында чагыштырмача яңасы. Гәрчә организмга файдасы ягыннан күпләр ияләнгәннән бер генә дә калышмый ди белгечләр. Шуңадырмы бадминтон авыл яшьләре спорт программасына да үтеп кергән. Бадминтон бит бик активный вид спорта. Анага бит кеше табарга бик авыр, честно говоря. Но карамастан авыл җирләрендә бүген аларга безнең бөтен условия созданы. Монда инде зур мәшәкать кирәк түгел, зур финанслар кирәк түгел. Шуңа инде, безнең инде бер плюс бар. Без якын авыл җирләргә качтан, безнең спортсменнар күбесе килеп монда тренироваться. Уен бик киеренке барды. Һәр кем үз командасын алга чыгарырга омтылды. Көн дәвамында барган ярышларда хатын-кызлар арасында Илбәк авылы, ир-егетләр арасында Кәкере елга авылы спортчылары җиңү яулады. Сайлап алу турлары алга таба да дәвам итәчәк. Быел авыл яшьләре спартакиадасының финал ярышлары 22 февраль көнне Актүбә бистәсендә узачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә күренекле галим, мәгърифәтче, язучы, җәмәгать һәм дин эшлеклесе Ризаэддин Фәхретдин укулары узды. Әлеге күркәм чара Әлмәттә традицион очрашу, ул ел саен галимнең туган көненә туры китереп әзерләнә. Бу юлы да чарада галимнәр, язучылар, җәмәгать эшлеклеләре, укытучылар, укучылар катнашты. Татнефть компаниясенең Риза Казый мирасы мәдәни агарту проекты кысаларында Фәхретдиннең Нәсихәт китабы хакында фикер алышу булды. Күренекле галим, мәгърифәтче, җәмәгать һәм дин эшлеклесе Ризаэддин Фәхретдинның 148 китабы барлыгы билгеле. Аларның күпчелек өлеше илебездә революция чаклы ук дөнья күргән. Ә инде кириллицада Ризаэддин Фәхретдинның хезмәтләре узган гасырның 90-нчы елларында дөнья күрә башлый. Нәсихәт китабы галимнең күп тапкырлар басылып чыккан хезмәте. Аны гарәп басмасыннан кириллицага беренчеләрдән булып Әнвәр Хәйри тәрҗемә итә. Аның вафатыннан соң мирасчыларның ризалыгын алып бу эшне Кечүчәттә урнашкан мемориаль музей коллективы да дәвам итә. 2021 елгы бу басмасы ике телдә, татар һәм рус телләрендә нефтьчеләр хисабына дөнья күрә. Аны белгечләр Риза Фәхретдин сүзләрен кабатлап, юккагына өстәл китабы димиләр. Чөнки эчтәлегендә күп кенә дөньяви мәсьәләләргә караш формалаштырырга мөмкинлек бирә торган кыйммәтләр кертелгән. 3000 тиражлы китап бик тиз арада халык арасында кулланышка кирде. Аның Риза Фәхретдин әйткәнчә, беренче битендә үк язып куйган, әле китап һәр кемнең өстәл китабы булырга тиештер дигән. Ул чыннан да шулай. Аннан соң инде яңадан кабаттан 1000 тираж белән чыкты. Хәзер инде ансы да таралып бетте дияргә була. Шуңа күрә бу китап халык арасында, кеше кулында даими рәвештә укыла торган китапларның берсе. Укыган саен яңа фикер, укыган саен ачыш. Ризаэддин Фәхретдин хезмәтләренең нәкъ нәсихәт сериясен шулай сыйфатларга булыр иде ди белгечләр. Ир һәм кыз балаларга, олуг вә бөекләр өчен юнәлгән бүлекләрне бүгенге вазгыятьтә ничек куллану мөмкинлеген конференциядә катнашкан спикерлар сөйләде. Мисал өчен педагогика фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасы Мәгарифен үстерү институты өлкән фәнни хезмәткәре Мингаян Музафарова бу хезмәтләрне уку системасында куллану әхлакый тәрбия мәсьәләсен югары баскычка күтәрер иде дигән фикердә. 9-нчы сыйныфны бетергән вакытта һәрбер укучы проект эше башкарырга тиеш. Ул проект эше имтихан дәрәҗәсендә булып тора инде. Проект эше дигән проект дигән жанрның үзенең үзенчәлекләре бар. Бик әһәмиятле эшчәнлек төре. Менә шушы кысаларда да безнең укытучыларыбыз балалар белән төркемдә айрым-айрым башлангыч сыйныфлар өчен айрым алып, Ризаэддин Фәхретдин иҗаты буенча эшли алалар дигән фикердә торам.
Ризадин Фахридин исемен йоткан гимназия директоры Фируза ханым Вәлиуллина галимебезнең мирасын бик зур хәзинәгә тиңли. Иң мөһиме галимнең мирасы укучыларда тирән бәяли, ди ул. Олимпиада нәтиҗәләре буенча татар теле һәм әдәбият буенча безнең гимназия алдынгы урыннар алып бара. Ни өчен? Чөнки балаларда милләтпәрвәр, милли рух һәм милли үзаң шу хәтле сеңдерелгән һәм алар үзләренең теле өчен, милләте өчен янып йөри торган укучылар. Алар иң беренче шул олимпиада конкурсларда, конференцияларда данын күрсәтәләр. Аллаһ Тәгалә ул тырышлык куйган. Үз өстендә эшләгән кешеләргә генә ярдәм итә. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 16-17 гыйнварда Чаллыда 17-18 яшьлек егетләр арасында Татарстан яшьләре газетасы призларына көрәш буенча Татарстан беренчелеге узды. Аңарда 37 командадан 269 көрәшче катнашты. Ярышларның нәтиҗәсе буенча Әлмәт көрәшчеләре командасы егетләр Гузаиров Рәфис 60 кг авырлык категориясендә чемпион исеменә лаек булды. 70 кг авырлык категориясендә Галимов Ринат 2нче урын яулады. Казанда исә көрәш буенча Татарстан чемпионатының финал ярышлары узды. Аларда Әлмәт Ак Бүре көрәш федерациясе көрәшчеләре дә уңышлы чыгыш ясады. Ярышлар нәтиҗәләре буенча 80 кг авырлык категориясендә Татарстан чемпионы исеменә Рафаэль Калимуллин лаек булды. 60 кг авырлык категориясендә көмеш медаль иясе Рубин Раджабов булды. 70 кг авырлык категориясендә 3нче урынны Искәндәр Гарифянов, 75 кг авырлык категориясендә Чингиз Агаларов яуладылар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркеменә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге шулар иде. Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Сутинская сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.